Тормыш булгач төрле хәлләр була, эштә дә тегеләй дә, булай да булгала бала. Ну менә әйтәсе килә, әгәр теге вакытта алсуны очратмаган булсам, бүгенге көндә рәхәтләнеп буйдак булып йөргән булыр идем. Нәрсә дисең? Дұрыс іштімі? Ярар. Әгәр сине теге вакытта очратмаган булсам, әйе, теге 10,000 кесәмдә калган булыр иде. Ул 10,000-гә ни кадәр ибрал була бит. Әгәр сине очратмасам, ипотека оформлять итмәгән була идем. Миңа бер бүлмә менә моннан җитә. Ярар. Әгәр сине очратмасам, ул фатирда синең арттан, малайлар артыннан җыйып йөрмәс идем. Носкиларыгызны. Карале. Әгәр сине очратмасам, минем андый мотор улларымда булмас иде. Чыннан да, әгәр сине очратмасам, хатын-кыз бәхете тоймас идем.